Чаваш челги бурчухне тынже путмейді. Кодаму мелис, истяму И туған тіл, и матур тіл, әткәм әнкәмнең тілі. Исәнмесез. Сіз Татарстан 24 телеканалында туған тіл тапшыруын қарайсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгінгі тапшыру татар галиме, язучы, мәгърифәтче, тарихчы, этнограф, тел белгече һәм әдип Каюм Насыйриның тормыш һәм иҗат юлы, әдәби һәм гыйльми эшчәнлеге хакында. Бөтен гомре буе халыкка фидакарларча хезмәт кылган, милләт мәнфәгатен үзенең яшәү кыйбласы иткән татар галимнәре һәм әдипләре шактый күп. Утыз Имәни, Габдулла Тукай, Шихабетдин Мәрҗани, Риза Фәхретдин, Гаяз Исхакый һәм башкалар. Булар арасында иң мөхтәрәм урыннарның берсен Каюм Насыйри алып тора торгандыр. Ул ярты гасырдан артык алны-ялны белмичә милләткә хезмәт иткән күренекле галимнәребезнең берсе. Каюм Насыйри 1825 елның 14 февралендә элекке Казан губернасы Олы Шырдан авылында мулла гаиләсендә дөньяга килә. Әтисе һәм бабасы заманның бик укымышлы кешеләре була. Әтисе аны иҗтиһад һәр кемгә кирәгеш, ягъни кеше һәр нәрсәдә үзе тырышырга, акыл белән эш итәргә тиеш дип өйрәтеп үстерә. Каюмның бала чагы әнә шундый гыйлемле гаиләдә туган авылында уза. Башлангыч белемне ул ата-анасыннан ала. 1841 елда Касымия мәдрәсәсенә укырга керә. 1855 елга кадәр шул мәдрәсәдә укып, гарәп, фарсы телләрен өйрәнү өстендә эшли. Үзлегеннән татар телендә тирәнтен үзләштерә. Яшерен рәвештә русча да укый. Соңра Казан дәүләт университетына ирекле тыңлаучы буларак лекцияларга йөри. Үзлегеннән рус телен өйрәнә. 1855-1871 елларда Каюм Насыйри Казан руханилар училищесында һәм Казан руханилар семинариясендә татар теле укыта. Семинария чарлагындагы бер бүлмәдә яши. Матди яктан көн күреше бик үк җитешле булмый. Анда 15 ел эшләгәннән соң 1871 елда Казанда үз мәктәбен оештыра. Татар балаларына рус теле укытуга ныклап керешә. Бу эшне алып бару бер дә җиңел булмый. Укыту өчен фатир, бүлмә табу, балаларны укуга тарту буенча күп тырышлыклар күрсәтергә, төрле җафалар чигәргә туры килә. Тик зур каршылыкларга да карамастан, Насыйри татар балаларына рус теле өйрәтү юлында беренче укытучы буларак тарихта үз исемен язып калдыра. 1879 елдан ул нигездә иҗади һәм фәнни эш белән шөгыльләнә. Гуманитар фәннәрнең төрле тармаклары үсешенә зур өлеш кертә. Хәзерге татар әдәби теленә, аның фәнни терминологиясына нигез сала. Без татарлар, телебез татар теле. Мөстәкыйль һәм төзек кагыйдәле камил тел ул. Бүтән телләрдән бер дә ким түгел дип яза Каюм Насыйри. Мәркәзебезнең нәкъ үзәгендә иске татар бистәсендә урнашкан әлеге йорт та Каюм аганыкы. Ул биредә тормышының соңгы көннәрен үткәргән. Каюм Насыйри татар халкына күп төрле хезмәтләре белән генә түгел, төрле юнәлешләрдә эшләү белән дә мәгълүм. Мәгърифәтче дә ул, тел белгече, әдип тә, ким дигәндә 5 тел белүче полиглот та, дару үләннәре белән мавыгучы, химия, тарих, география фәннәрен үз итүче. Бүгенге тапшыруыбыз Казандагы Каюм Насыйри музей утарыннан булыр. Хәзерге вакытта мин аның бакчасында басып торам. Биредә Каюм Насыйри дару үләннәре үстергән, алар ярдәмендә авыруларны давалаган, бер сүз белән әйткәндә, халкына хезмәт иткән. Шуннан да бөек галим халкына хезмәт итүне тормышының нигезе итеп алган һәм шушы юлына тугры калып, һич тайпылмаган. Музейның эшенә үттек, биредә безне Кадрия каршы алды. Әлеге бинада Каюм Насыйриның иң мөһим, иң билгеле хезмәтләре языла. Фәнни хезмәтләр дә түгел, төрле. Ул бит инде күп кырлы мөгаллим булган, мәгърифәтче булган, галим булган. Монда әйтергә кирәктер, татар телен, гомуми татар телен өйрәнүгә ул өнди үзенең дусларын, кардәшләрен, аның белән бергә яшәгән барлык кешеләрне әлбәттә татар телен өйрәнегез, татар телен белегез дип әйтә. Мәдрәсәдә дә ул күбесенчә әлбәттә дини якка да омтылган, әмма төрле фәннәргә күбрәк омтылышлы булган. Ул инде рус телен дә үзе өйрәнгән, үзе тырышып, үзе белем алган. Каюм Насыйрига берничә тапкыр фотосурәткә төшәргә тәкъдим итәләр. Тик ул һәр вакыт баш тарта килә.
Шуңа да аның бер генә сурәте дә юк, портретлары да тасвирламалар буенча ясалган. Һәм шулай Каюм Насыйри әлбәттә телгә генә карата түгел, мәсәлән, география турында, ботаникага, биологиягә багышланган бик күп хезмәтләр, әсәрләр яза. Ул бит инде үзе файдалы, төрле файдалы үләннәр җыя үзенең авылында, Кече Шырдан авылында. Аннан соң ул үләннәрне киптереп, ул үләннәрдән төрле давалану өчен төрле әйе ясап, алар ярдәмендә инде кешеләргә ярдәм итә, кешеләргә булыша. Димәк, әле ул врач, табиб шикелле дә үзен күрсәтә әлбәттә. Музейның әлеге пошмагы килеп керүгә игътибарны үзенә җәлеп итә. Каюм ага оештырган мәктәпнең үрнәге сыйфатында бирелә ул. Мәгълүм ки, бөек галим мухтушылык һөнәрендә дә бик дәрәҗәле шәхес була. 1871 елда Каюм Насыйри үзенең гыйльми мәктәбен ача. Һәм инде әлеге мәктәптә дини предметлар да кергән була, әмма алар гына түгел, һәм төрле икенче предметларында укыта. Иң башта әлбәттә Каюм Насыйриның шәкертләре бик күп булмый. Әлегә вакыт узгачтын инде шәкертләре 100дән дә артып китә. Каюм Насыйрине бик яратып, бик кызыксынып тыңлыйлар. Әлбәттә шәкертләре аның белемнәрен аннан соң тагын үзара белеп, үзара сорашып, үзара тагын да ныграк, тагын да тирәнрәк өйрәнә алганнар. Аңда ул гына түгел, Каюм Насыйри үзе карталарда төзи. Ул Россиянең Европа өлешен төзи, әлеге карта безнең диварда күрсәтелгән, һәм Казан губернасы картасында ул үзе төзи. Холкы белән бик тыйнак, аз сүзле. Мыек астыннан гына көлеп йөрүче булса да, Каюм Насыйри үз чорының мәгърифәтле, алдынгы һәм кыю фикерле шәхесе икәнлегенә шикләр юк. Ә безнең исә яшь буынның Каюм ага кебек бөек шәхесләрен онытырга хакы юк. 1879 елдан башлап Каюм Насыйри калган гомерен бары язучылык эшенә һәм фән хезмәтенә генә багышлый. Аның иң яхшы әсәрләре шушы чорда языла. Насыйрига ул вакытта каршы килүчеләр, кыю эшчәнлегенә аяк чалучылар да була. Байлар, руханилар, Казан мишаннары оннан мыскыллап килә. Урамнарда туктатып тирги торган була. Шул рәвешле галимне ничек тә эшеннән туктатмакчы булалар. Тик аның фәнни хезмәтләрен танучылар да шактый булган. Алдынгы яшьләрнең бер өлеше, аны белгән рус галимнәре, беренче чиратта тюркологлар Насыйриның хезмәтләренә тиешле бәя бирә. Галимне 1885 елда Казан университеты янында археология, тарих һәм этнография җәмгыятенә әгъза итеп тә сайлыйлар. Ул татар халык әдәбияты һәм гомумән татар мәдәнияте буенча материаллар җыеп, җәмгыять карамагына тапшыра бара. Җәмгыятьнең утырышларында докладлар укый. Каюм ага барлыгы 37 исемдә әсәр яза, 24 календарь төзи. Басылган китаплары 4000, календарьләре 1200 биткә җыела. Китап һәм календарьларның басма саны 100гә тула, күләме 350 басма табактан артып китә. Шуның өстенә Казан археология, тарих һәм этнография җәмгыяте хәбәрләре мәҗмугасында рус телендә татар этнографиясына караган мәкаләләре басылып чыга. 1886 елны Кабуснамә исемле китабы русчага тәрҗемә ителә. Насыйриның хезмәтләре турында 1880-1913 елларда рус матбугатында Григорьев, Смирнов, Соловьев, Готвальд һәм башка профессорлар тарафыннан язылган 3 дистәгә якын мәкалә басылып чыга. Петербург университеты профессоры Василий Григорьев Казан Каюм Насыйрине исламга объектив карарлык югары дәрәҗәгә меңгерде. Ул бу яктан безнең Россия мөселманнары арасында беренче кеше дип бәяли. Галим фән эшлекләре белән генә түгел, типография эшчеләре белән дә якын бәйләнештә була. Моны университет типографиясы наборщикларының язган хатлары ачык күрсәтә. Аның китапларын сорап Казан губернасыннан гына түгел, Россиядә татарлар яшәгән бик күп урыннардан бер артлы хатлар килеп тора. Каюм аганың күп яклы әдәби хезмәте беренче чиратта халык мәнфәгатьләрен күздә тоткан мәгърифәтчелек эшчәнлеге көннән-көн үсә, камилләшә бара. Ул дауламый да, шауламый да, дәвалар да куймый, халыкның нәкъ үзе кебек. Меңләгән кыенлыкларны сабыр гына, тавышсыз, тынсыз гына җиңә эшли. Аның өчен байлык та, дан шөһрәт тә мөһим булмый. Бары тик милләтнең үсеше, алгарышы турында гына уйлый ул.
Хәзер инде Каюм Насыйриның хезмәтләре белән дә танышсак буладыр. Аларның шактый музей экспозицияләрендә урын алган. Ул масса күләм рәвештә иҗат итәргә тырыша. Гади тел белән яза, гади тел белән исбат итә, тасвирлый. Гади кешеләр дә аңласын, гади кешеләр дә белсен, укысын дип әйтәйин. Әлеге хезмәт татар грамматикасы 1860 елда чыга. Әлеге татар грамматикасы буенча ул үзе рус балаларына татар теле укыта. Ул вакытта әлбәттә инде ул шундый бик кызыклы. Аннан соң инде Каюм Насыйри үзе татар балаларына әлбәттә, аларның туган телен татар телен әлеге китап буенча укыта. Һәм шәкертләр арасында да әлеге китап, әлеге хезмәт бик зур дәрәҗәгә ия була. Һәм шәкертләр арасында гына түгел, гомумән фәнни дөньяда әлеге хезмәтне кабул итәләр. Каюм Насыйри география фәнне белән дә мауга. Ул гына да түгел әле. Җәгърафия кәбир дип атап, әлеге фәнне аңлатучы 3 томлы китап та чыгара. Шуның буенча шәкертләренә үзе үк белем бирә. Тел ягыннан гына түгел, әлбәттә, Каюм Насыйри балалар өчен дә бик күп төрле хезмәтләр яза. Ул инде буш вакытта, мәсәлән, әлеге китап аның 3 томда чыга. Ул хезмәтендә Каюм Насыйри төрле табигать белән бәйле күренешләрне тасвирлый, һәм инде аларга үзенең төрле яктан килеп комплекслы дип әйтим инде. Төрле яктан комментарийларын биреп, ул табигый күренешләрне кешеләргә, балаларга, кечкенә балаларга инде әлбәттә тасвирлый. Ни өчен, мәсәлән, һава зәңгәр төстә, ни өчен яңгыр ява, ни өчен безнең күк күкри, шундый кызыклы сорауларга әлбәттә Каюм Насыйри үзенең җавапларын кайтара. Һәм ул аларны иң мөһиме дини яктан тасвирламый, ә инде фән яктан тасвирлама бирә. Татар теленең беренче энциклопедик сүзлеген дә Каюм Насыйри төзегән. Биредә 10647 сүз һәм фразеологик әйтелмәләр туплана. Иң кызыклы әсәрләренең берсе Каюм Насыйриның ул әлбәттә әдәбият мәҗлесләренең җимеше дигән хезмәте. Ул 1884 елда Казан университеты типографиясендә бастырылып чыгарыла. Әлеге хезмәтне Габдулла Тукай бик иң әһәмиятле хезмәтләренең берсе дип атый Каюм Насыйриның. Һәм әлеге хезмәтнең кызыклыгы нәрсәдә? Һәр главасы әлеге хезмәтнең фольклор аша бирелә, төрле фразеологизмнар аша бирелә, тасвирлый Каюм Насыйри. Һәм Габдулла Тукай әлеге хезмәте белән бик илһамлана. Үзе һәм инде үзенең күп кырлы фольклор әсәрләрен, әкиятләрен Габдулла Тукай әлеге китаптан илһамланып язган дип әйтеп була. Улуглык гакыл белән, әдәп белән, әмма нәсел белән, нәсеп белән түгелдер ди Каюм ага. Үзе улуг кешенең фикерләре дә улугтыр. Каюм Насыйри бөтен гомерен диярлек Казанда яшәп, иҗат өстендә уздыра. Берничә мәртәбә агасы Габделхат янына Мәскәүгә барып кайта. Соңрак Уфада һәм Оренбургта була. Бу сәяхәтләреннән тыш һәр язны диярлек туган авылы Югары Шырданга юл тота. Анда Зия һәм гомумән тау ягындагы авылларга чыгып, тарихи истәлекләрне, һәйкәлләрне тикшереп карап йөрергә ярата. Шулай ук бик күп иске кабер ташларындагы язмаларны җентекләп укый. Халыкның үз авызыннан җырлар һәм фольклор материаллары җыя. Язу-сызу акыл хезмәтеннән тыш Каюм Насыйри физик хезмәт белән дә мавыккан. Аның китап төпләү, көзге ясау, крахмал, лак, электрика ярдәмендә әйберләр көмешләү һәм слесарьлык эшләрендә дә осталыгы булган. Кыскасы, егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз дигән мәкаль галимнең асылына бик туры килеп торган. Һаман утырып язу ялыктыра. Каннар ыеша. Мин һәр көн 1-2 сәгать эшләп, бу кораллар белән үземә кирәкле әйберләрне ясыйм, дип әйтә торган була Каюм ага. Аның бүлмәсендә кыру станогы һәм башка эш кораллары кирәк-яраклар торган. Ул бигрәк тә агачтан төрле әйберләр ясарга яраткан. Дәреслекләренә карталар сызу, рәсемнәр төшерү эшләрен дә Насыйри үзе башкарган. Билгеле булганча, Каюм Насыйри халык медицинасыннан файдаланган, төрле үләннәр белән дәваланган. Шуның нәтиҗәсе булгандырмы, бөтенләй диярлек ятып авырмаган. Бары тик гомеренең соңгы елларында гына аякларын җиңелчә паралич суккан. Галим анда да югалып калмаган, үзен-үзе электр белән дәвалаган, гел хәрәкәттә булырга тырышкан. Нәтиҗәдә аяклары яңадан язылып йөрерлек хәлгә килгән.
Үзенең «Шәшәкләр һәм үләннәр» китабында Каюм Насыйри 192 дару исемлегенең 155 ауруның үзлекләрен һәм аларны дәвалау усулларын тасвирлый. Шул исәптән 33 аурудан ярдәм итүче 76 компоненттан торган бальзам рецептын җентекләп яза. Музейның беренче катында Каюм аганың шәхси әйберләре сакланучы зал бар. Нәкъ менә шушы зал кайчандыр галимнең эш бүлмәсе саналган. Әлеге бүлмәдә Каюм Насыйри соңгы тормыш елларын яшәгән һәм әлеге бүлмәдә иң билгеле, иң күренекле хезмәтләре язылган. Әлбәттә, инде өстәленә карасак, өске сул ягында ул паспорт кенәгәсе күрсәтелгән. Әлеге паспорт кенәгәсе Каюм Насыйриның шәхси предметларының берсе. Ул вакытта паспорт кенәгәсендә әлбәттә барлык тулай мәгълүмат бирелгән кеше турында. Иң кызыклы фактларның берсе, Каюм Насыйри әлбәттә мөселман динендә булган һәм ул вакытта паспортта диндә язылган, нинди карашларда, кайсы карашларда кеше булганы. Каюм ага музыка уен коралларында үзләштерә. Буш вакытын алар белән моңланып уздыра. Курай кубызларны хәтта үзе дә ясый белгән. Икенчесе шәхси предметы ул сәгать хронометр. Түгәрәк сәгать хронометр күрсәтелгән. Әлеге сәгать ярдәмендә Каюм Насыйри карталар ясаган һәм инде карталар гади генә булмаган, вакытта күрсәтелгән әлеге картада һәм сәгать пояслары да күрсәтелгән. Һәм киләсе кызыклы экспонат әлбәттә китап. Әлеге китап кулъязма китабы, арифметика, хисапчылык һәм мантык буенча китап, логика буенча. Исагуджи китабы. Әлеге китапны Каюм Насыйри үзе әлбәттә язып, кулъязма рәвешендә чыгара һәм үзенең шәкертләренә дә бүләк итә. Киштәдә герләр, химик сосудлар урын алган. Алар барысы да Каюм Насыйриныкы. Әлеге агач катулканы исә галим үз куллары белән ясаган. Әлеге экспозициядә бик кызыклы сундук. Әлеге сундук 19-нчы гасыр азагы, 20-нчы гасыр башы. Әлеге сундукны безгә Каюм Насыйри нәселе дәвамчысы Бара Габдрахмановна Бариева бирде, безнең музейга бүләк итеп әйтсәк була. Әлеге сундук бәлки Каюм Насыйри сундугы да булгандыр берничә вакыт дәверендә. Каюм Насыйри әлбәттә үзенең вакытына карасак, ул дахи булган һәм бик күп дахилар тарихын алсак, аларны үз вакытында, үз чорында күп кеше генә кабул итмәгән. Шулай Каюм Насыйриның да шундый тарихы. Каюм Насыйри үз чорында халыкның наданлыгы, аеруча яшь буынның язмышы турында тирәндән борчылып, ачынып яза. Бөтен дөнья халкы гыйлем арттырырга омтылып торганда, сез киресенчә эш итәсез. Ул нигә кирәк, бу нигә кирәк дисез. Гыйлем кирәк булмый икән, ишәк бул дип кистереп әйтә. Халкыбыз бүген дә Насыйри акылы, аның хикмәтле сүзләрен маяк итеп алса, мәңге яшәр. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген татар галиме, мәгърифәтче, тарихчы, этнограф, тел белгече һәм әдип Каюм Насыйриның тормыш һәм иҗат юлы, әдәби һәм гыйльми эшчәнлеге хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш челги бурчухне, тынже путмейді. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.